الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Hiçşiksiz barşa maqtav, hamd hamsanaga g'alamlarning Robbisi, xo'jasi, podshosi Alloh qana loyiqli. Kimga Alloh Robbimiz xayrlisin tili, o'z yardamin sola, anga hech kim ziyon keltira olmas, anga qarshi chiqa olmas. Kimga Alloh taolo oshuli bo'lsa, kimga o'z g'azabini ingdirsa, anga bir kimda yordam eta olmas. Shahadat ketiram Allohdan boshqa ibodatga loyiqli iloh yo'q, ham Muhammad Abdulloh o'g'li aning so'nggi elchisi va payg'ambari. Alloh Rabbimiz subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Adam bolasining ham kishilarning bu dunyoga ni uchun kelganligini bayon etib aytdi: "Va ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Alloh taolo aytdi: "Men jin va kishilarni menga ibodat qilsinlar uchun, menga tobinsinlar, bo'ysunsinlar uchungina bu dunyoga bor qildim" deb aytdi Alloh taolo. Demak, kishining bu dunyoda yashaw maqsadi ul bir Alloh taolaga bo'ysunu, ul qo'shqanlarni o'tav, ul tig'anlardan tiyilu va bu ibodat, poklonение deb ataladi. Ibodatlarning turlari bek ko'p. Sadaqa beru, zakat to'lav, qurbon chalu, haj qiluv, roza tutuv, bir-biriga xayrli so'z so'ylav, tug'anliq jiplarini birkatuvni qituv, aning turlari, aning yo'llari bek ko'p. Ammo lakin ibodatlarning eng ahamiyatlisi ham eng ulug'i ul namoz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan hadis keladi. Qayda ol aytdi: "Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min 'amalihi salatun." Salatuhu. Ol aytdi Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Qiyomat kunida Alloh qarshina qaytqach, eng birinchi so'ralashaq kishining ishi aning namozidir. Fa in saluhat faqad aflaha va anjah. Agar da namozi tuzuk, vaqtida o'qilgan, tiyishli ravishda boshqarilgan, ul vaqtda bu kishi ul kunni qiyomat kunida o'ngishqa erishir, ham qutulurdi. Amma lakin va in fasadat faqad khaba va khasir. Agar da endi namozi buzuq ekan, tuzuk tugul ekan, o'qilmagan, tiyishli darajada boshqarilmagan, ul vaqtda Alloh qarshina qaytgan kunni, qiyomat kunida ul baratik yo'g'altuda, qayg'ida ham hasratda bo'lurdi. Va shulay yo'q, Abdullah ibn Mas'ud ismli sahaba ayta, bir vaqt payg'ambarimizdan sallallohu alayhi vasallam men so'radim di. Eng yaxshi, eng ustun, eng ahamiyatli bo'lgan ish nindi ul deb so'radim. Payg'ambarimiz aytdi: "As-salatu li vaqtiha." Vaqtida o'qilgan
намаз дип әйтте. Әйе, намазның фазилатын без беләбез, аның өстенлеген без аңлыйбыз. Ләкин әгәр дә без намазны башка гыйбадәтләр белән чагыштырып карасак, намазны алардан күпкә җиңелрәк икәнлеген күрәбез. Әйтик, хаҗ. Хаҗ гыйбадәте кем анда булды, ул аны аңлый. Никадәр аның катлаулы һәм кешенең тәненә физик яктан авырлык китерүче гамәл икәнлеген. 5 көн буе туктамыйча хаҗ гамәлләре дәвам итә. Озак, ерак юллар, меңләгән метр яисә километрлап безнең анда җыяу аралар узырга кирәк. Өстен эссе, кояшлы көнне кешеләр хаҗны тәмамлаганда арыйлар, ширлиләр. Бик каты бу кешегә авыр ул хаҗ. Әмма ләкин намаз, аның хәрәкәтләре җиңел. Аңа карамастан, намаз хаҗдан әһәмиятлерәк һәм өстенрәк булып тора. Ураза әйтик, 1 ай буе, көнең буе ашамыйча, эчмичә кеше торырга түзәргә тиеш. Бу да җиңел түгел. Ашамакланнан аның кешенең хәле бетә, ул зәгыйфләнә, кемнеңдер ширләре куба, давлениесе, баш авырта башлый. Ягъни ураза аның физик яктан гына да ул җиңел эш түгел. Әмма аңа карамастан намаз өстенрәк. Ва шулай ук корбан чалу, закат бирү, садака түләү ул да кешегә җиңел эш түгел. Чөнки ул үзе көнең буе димәк тырышып, кәсеп итеп алган акчаны, мал-мөлкәтне бер нинди димәк бушлай кемгәдер илтеп бирергә тиеш. Бу да нәрсә кешенең күңеленә билгеле бер авырлык сала. Әмма дә ләкин намазны карасак, монда андый авырлыклар юк. Аның хәрәкәтләре җиңел. Басып торабыз, рукугка китәбез, сәҗдәгә, шушы хәрәкәтләр кабатлана. Анда ниндидер авыр корбаннар китерергә кирәк түгел. Киемең булса, гаврәтеңне капларлык, шул кием белән син намазны укый аласың. Ниндидер олы катлаулы корбаннар кирәк түгел. Ни өчен соң алайса намаз, нәрсәсе белән намаз башка гыйбадәтләрдән өстен һәм аерылып тора? Әлеге чагыштырудан без аңлыйбыз, җәмәгать, димәк, намаз ул үзенең тышкы гамәлләре, тышкы хәрәкәтләре белән башка гыйбадәтләрдән өстен күтәрелми. Ләкин күтәрелә намаз башка гыйбадәтләрдән өстен намаз укыганда кешенең күңелендә булган халәте белән. Хушу дип атыйбыз без аны. Смиренность. Шул айырып тора намазны, шул аның иң авыр җире намазда хушулык булдыру. Әгәр дә хушулык булмаса, бу намазның бер авырлыгы калмас иде. Күпкә авыр хәрәкәтләр кылалар кешеләр анда спортзалга баргачтан, яисә йөгерүгә чыккачтан. Әмма ләкин намазның хәрәкәтләре җиңел. Бөтен намазларны бергә җыйсак, ул безнең 30-40 минутка без сыйшырга мөмкин, без көненә 5 намазны. Әмма ләкин иң авыр урыны һәм иң әһәмиятле булдырырга тиешле булган намазның бер өлеше бар. Ул хушу дип атала, смиренность. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: "Кад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашиун." Шул мөселманнар, шул мөэминнәр уңышка ирешерләр, кемнәр намазларын хушу белән укыйлар ди. Те, которые смиренны в молитве, они преуспеют из числа верующих. Нәрсә ул хушу? Нәрсә ул смиренность? Хушу ул җәмәгать Аллаһ каршына намазда баскач тыйнак булу. Күңелеңә биреп намазны уку, намазда синең фикерең, уйларың башка мәсьәләләргә, башка сораулар турында уйламый, уйлый намаз эчендә булган дугаларның мәгънәләре турында, аятләрнең мәгънәләре турында, сүрәләрнең мәгънәләре турында уйлана,
Кеше үзен Аллаһ каршында басып торганын хис итә, аңлый. Әгәр дә куркыту аятлары килә икән, ул аларны аңлап, ул курка намазында. Әгәр дә сөендерүче аятлар килә икән җәннәт турында, ул намазында өметләнә. Һәм һәрбер нинди генә дуга булмасын, аят, сүрә булмасын, ул аны күңеле белән аңа ияреп бара һәм шушы намазда ул сосредоточен, смиренен, башка нәрсә турында уйламый. Һәм шушылай намазын укыган кешеләр ди уңышка ирешерләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әмма ләкин җәмәгать, кеше намазга баскан вакытында гына ул тырыша, күп очракта. Күңелем бирә, нәрсә укыганын аңларга тырыша. Ә инде гадәткә кирип киткәч, шундый бер күренеш бар, кеше оныта башлый. Ул уже гадәткә кертеп җибәрә һәм как в порядке вещей намаз вакыты җитте, намаз укый, шыгы намаз укый бара һәм хушуалык дигән мәсьәләне ул онытып җибәрә. Чөнки еш гадәткә кергән ул. Күбрәк кабатланган сайын кешенең хисе зәгыйфләнә бара. Һәм шуңа да менә шушы хутбәдә җәмәгать искә төшереп китәсем килә хушуалыкның никадәр әһәмиятле мәсьәлә икәнлеген. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Таһа сүрәсендә Муса пәйгамбәргә мөрәҗәгать иткән сүзләрен китерә. Муса пәйгамбәр белән очрашкач, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Иннани аналлаһу ла илаһа илля ана фa'будни." Мин хакыйкатьтә Аллаһ, миннән башка бер кемгә дә син табынма, миңа гына гыйбадәт кыл, ва aqimi's salata li dhikri. Һәм намазны мине искә алыр өчен торгыз ди Аллаһ Тәгалә. Менә аның намазның максаты нәрсә? Менә ни өчен кеше укый намазны, намазга баскач, дөньядан аерылып, дөнья мәшәкатьләрен онытып, Аллаһны искә алыр өчен. Аллаһның улуглыгы, бөеклеге, аның камиллеге, аның шиксез гыйлеме, мәрхәмәтлелеге ва шул ук вакытта Аллаһ Тәгаләнең гадел хөкем итүче, аңа каршы булганнарны, гөнаһ кылучыларны, зулым кылучыларны каты газаплаучы икәнлеген кеше намазга басып, дөньядан аерылып, Аллаһ белән элемтәгә керә. Аллаһны искә ала. Менә ул намазның максаты нәрсә икән? Хәрәкәтләр кылу гына түгел. Җиргә сәҗдә, иелү, басу юк. Аның төп максаты күңел белән Аллаһ Тәгалә белән аралашу. Ва шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтте ихтибарсыз намаз укудан. Чөнки кеше әгәр дә намазга басып та Аллаһ Тәгалә турында уйламый, үзенең дөньяви мәсьәләләрен чишә, эш буенча нәрсәдер уйлана, гаиләсендә булган мәшәкатьләрне уйлый, тегесен уйлый, монысын уйлый. Ул вакытта бу кеше намазында Аллаһны искә алмый, ул дөньяны искә ала. Что ул намазда, что намазда түгел, аның бер нинди аермасы юк. Күңеле бит аның һаман шул ук. Әле кайбер чакта намазда дөнья турында күбрәк тә уйлый башларга мөмкин. Эш вакытына карамастан. Намаз вакытында эш мәсьәләләрен шиша башлый. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтте нәрсә әйтә: "Кам мин qa'imin hazzuhu min salatihi at-ta'ab wan-nasab." Күпме намаз укучы бар ди. Аның намазы бары тик аны авырлык һәм ару гына китерә ди аңа. Күпме намаз укучы намаз укый, ләкин укыган намазыннан аның бер әҗере юк, ул бары тик физик яктан арый гына ди. Ни өчен? Чөнки күңел биреп, хушур белән намазны укымый. Ва шулай әйтә икенче хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Иннар раҗула ла янсарифу ва ма кутиба лаху мин салатихи илля нисфуха." Кеше намаз укый, намазны бетереп торып китә, һәм аңа шушы укыган намазының яртысы гына языла ди. Әҗр савап яртысы гына языла. Яисә 3тән 1 генә языла, яисә 4тән 1 генә языла. Кемгәдер бөтенләй 10ннан 1 өлеше генә языла.
Һәм шушы хадискә аңлатма биреп, галимнәребез әйтәләр, кешегә намазының әҗере, нинди өлеше әҗер булып языла, кайсы өлешен ул күңел биреп, игътибар белән укый. Ягъни кеше намазының әҗерен ала, шул өлешен кайсы өлешендә ул игътибарлы булды, күңел биреп, хушу белән укыды. Әгәр дә калган вакытында ул теләсә нәрсә уйлап укыган, ул вакытта ул өстеннән төшерде намазын, фарызын, әмма ләкин нәтиҗә, әҗере, савабы язылмый дип әйтәләр. Бу бик әһәмиятле мәсьәлә. Ва шуңа да галимнәребез хушу турында бик куркыныч сүзләр әйтәләр. Мәсәлән, Суфиян ас-Саури исемле галим әйтә, намазда хушуа булмаган кешенең намазы бозык дип әйтте. Намазы бозык. Ягъни ул буш кебек. Әгәр дә ул күңел биреп игътибарсыз укый икән намазын, буш кебек аның намазы. Ва үз намазларында да алар шушы хушуглыкны булдыралар. Абу Бакр радиллаһу анһу намазына басканда ул багана кебек басып тора иде. Багана кебек селкенмичә, хәрәкәтләнмичә, теләсә кая карамыйча, ул багана намазга карасаң, ул хәрәкәтләнми дә. Чөнки ул үзен Аллаһ каршында басып торуын хис итә, сизә. Ничек инде без галимнәрнең Раббысы Аллаһ каршында каядыр карага мөмкинбез. Нәрсәдер турында, шит фикерләр турында уйларга мөмкинбез. Без бит Аллаһ каршында басып торабыз. Шулай ук башка сахабалардан да килә. Абдулла ибн Зубайр шулай ук намазында басып тора иде, ул агач кебек селкенмичә ди. Ва Коръән аятларын укыганда, Коръән аятының мәгънәсенә карап, аларның хисләре үзгәрә иде. Мәсәлән, Ибраһим ан-Нахаи исемле галим, әгәр дә ди куркыту аятлары укылса, мәсәлән, «Иза ас-самаa'у шаккат», кыямәт көнендә кайчан күкләр ярылачак, шундый аятларны укыганда ул калтырый башлый иде ди намазында. Куркуыннан намазында калтырый иде ди. Димәк, җәмәгать, аңлыйбыз, хушу ул бик әһәмиятле мәсьәлә. Кеше еллар буе намазда булырга мөмкин, ә үзенең намазда нәрсә укыганын да белми. Аллаһтан нәрсә сораганын да белми. Аятларның мәгънәләрен, сүрәләрнең мәгънәләрен, дугаларның мәгънәләрен ул аңламый. Ва шул сәбәпле аның намазы өстеннән төшә, ләкин ул тиешле камил дәрәҗәдә түгел. Ва ахырдан җәмәгать бер аятны шулай ук әйтеп китәргә кирәк. Әле инде мөселманнар, безнең динебез поэтапны иңә. Һәм кайбер әйберләр шулай ук поэтапны безнең тыела. Шуларның берсе ул хәмер эчү, исерткеч матдәләр эчү. Ул башта сразу тыелмый, рөхсәте була әзрәк, әмма ләкин төрле ограничениялар белән. Һәм шушы аят шуның турында. Аллаһ Тәала әйтә: «Я айюхаллазина аману иза кумтум илас, я айюхаллазина аману ла тaqrabus салата ва антум сукара, хатта та'ламу ма тaqулун». Эй мөэминнәр, эй мөселманнар, намазга якын килмәгез. Әгәр дә намазда нәрсә укыганыгызны аңламаслык дәрәҗәдә исердегез икән ди. Әгәр дә шушы дәрәҗәгә кадәр кеше исерә, хәтта намазда нәрсә укыганын аңламый, Аллаһ Тәала әйтә, намазга басмагыз ди. Бу беренче аятлардан. Аннары инде гомумән хәмер эчү тыела. Әмма ләкин бу аятның мәгънәсе безгә бер мисал, үрнәк. Аллаһ Тәала димәк таләп итә намазда кешенең нәрсә укыганын аңлавын, күңел биреп укуын. Бүгенге көндә җәмәгать күпме кеше намазга аек баса, эчми ул. Әмма ләкин намазында нәрсә укыганын белми, аңламый, ягъни ул намазында исерек кебек. Исерек халәтендә. Намазын нәрсә икәнлеген дә белми. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله